Шыгыбудинова Альмира, Габдулла Тукай, кичке теләк. Мин язам, шунда күрәм. Лампа эчендә май кими, алда кагызга ташыйлар, күңлемә уйлар сыймый. Яктым беткәнче язым дип сызгалым тиз-тиз генә, кагаз өстендә кала тик кәкре-бөкре эз генә. Нокталарда төртмимен, кирсә керә дип киртәгә. Мин үзем язганны яхшы таныйм дип иртәгә. Күптә үтмәстән утым ялт итә һәм селкенә, гөлт итеп актык нурын бер күрсәтә. Аннан сүнә. Нишлисең, һәр якта зөлмәт, ихтиярсыздан ятам. Мин ятып яткан җиремнән төрле уйларга батам. Караңгылык эчендә уйланып яткан көйгә нечкәреп күңлем. Елыйм да бер сүз әйтәм лампага. Ни бәхет! Иртәгә кич син тагын кабынмасаң. Бу ятыштан мин дә мәхшәр җитмичә кузгалмасам.